Я приветствую всех гостей, кто пришел ко мне на стрим. Еще я приветствую всех, кто будет смотреть и слушать это видео в записи. Меня зовут Ильгиз, мне 38 лет. Я перевожу телеграм-татарский язык. Я занимаюсь этим с ноября 2023 года. Что еще можно сказать? И кроме той истории, вот что выкладывали в чате, не в чате, в паблике «Миллиард татар» и другие СМИ. В общем, перевод этот я начал больше для себя, но я вижу, что он перерос в нечто большее. Вот. Что я хочу сегодня вам показать? Я хочу показать, как вообще происходит процесс перевода, что будет, если перейти по ссылке. И вообще хочу показать, что этот процесс очень, на самом деле, несложный, и участвовать в нем может вообще все, кто хочет. Вот это, то, что сейчас у меня на экране, это сама платформа перевода Telegram. Как вы видите, тут есть разные операционные системы: Android, OS, T-Desktop, macOS, Android X. То есть для каждой операционной системы идет свой отдельный поток переводов, и там свой набор фраз тоже идет. Сейчас я войду в него. Так. Сейчас отключу видео, чтобы не палить свой телефон. Так. Сейчас. Как тут делать-то? Что-то об этом не подумал. Сейчас, минуту. Так, как я сделал-то? Вот после того, как вы заходите, то есть нажимаете на логин, попадаете вот на эту платформу, и, как можно увидеть, вот здесь показано, сколько всего осталось перевести: 17 449 фраз. Это вот, соответственно, по операционным системам. Если вы хотите переводить именно в какой-то заданной операционной системе, вы ее выбираете, допустим, Android, да? Android это не обязательно будет именно ваша система, потому что Android бывает разных видов. Это вот сам Android, Android X, Unigram, это все такие виды андроидов. Вот я захожу в Android сам. И дальше выходит следующее разделение на разные секции. И тоже показывается, чего сколько где осталось. Допустим, давайте зайдем в Groups and Channels. Вот. Тут все это показывается, то есть исходные фразы, которые надо перевести. И, допустим, я хочу перевести вот это вот. Я пишу здесь ТТТ, Бутаркемде, фотона, брикетте. То есть я пишу раз. Так. Так, забыл уж, как ставить кавычки. Ладно, пусть будет так. И нажимаю Ctrl-Enter.
Ну или на кнопку «Продолжить перевод». И все, он ушел. Написано, видите, applied. Это значит, что перевод уже применился. Если вы не подтвержденный переводчик, чтобы стать подтвержденным переводчиком, надо набрать 100 переводов. То есть надо, чтобы я одобрил 100 переводов, либо кто-то другой одобрил 100 переводов. И если вы подтвержденный переводчик, у вас получится вот этот вот перевод сразу применить. А если вы не подтвержденный, то он у вас будет висеть в предложках. То есть внизу тут будет список там из вашего предложения, либо там из одной вашей фразы. И уже надо будет специальному человеку прийти и посмотреть его, и проверить, и подтвердить. Если вы хотите, чтобы быстрее люди, то есть проверяющие, посмотрели, что вы делаете, лучше перейти вот в чат непосредственно к переводчикам, которые тоже я вот выкладываю в своих публикациях еженедельных, где вот там написано чат переводчиков именно. Приходите туда, говорите, я начал переводить вот такой-то вот раздел в такой-то операционной системе, посмотрите, пожалуйста. И все, мы приходим, проверяем и, соответственно, уже внедряем их в само приложение. Статистику тут тоже можно посмотреть. Я не знаю, доступна ли она пользователям или нет, простым, то есть не админам. Вот заходим, тут показаны как бы команды, кто сколько чего переводил, сколько предложил, можно посмотреть. Но отдельно по вкладу отдельного человека нельзя посмотреть. Это вот такое ограничение. Так, что еще? Еще я бы хотел рассказать вам про другие проекты, которые работают с данными, то есть в них можно также участвовать, они свой прогресс работ сохраняют для свободного использования, и если вы как бы захотите помочь развитию вот интернета татарского и какие-то данные вот выкладывать, чтобы эти данные могли другим использоваться, такие сервисы есть, я вам сейчас покажу. Один из них это сервис Mozilla Commons Audio называется. Сейчас я веду в поиске, я не помню, какой у него адрес. Common Voice он называется, да. Здесь можно делиться своими голосовыми данными, то есть вы произносите или прослушиваете записанные такими же пользователями, как вы, фразы, проверяйте их, и затем эти фразы формируют банк данных для обучения нейросетей. Нейросетей, которые как бы служат для вот именно голосового общения, для распознавания голоса, всякие там голосовые помощники, они все могут использовать данные, формированные вот на этом сайте. Вот туда же можно зайти вот в набор данных, допустим, вот по русскому языку, мальтийский. Вот давайте посмотрим татарский. Татарский. Вот, пожалуйста, дата последнего обновления датасета 19 июня, 32 часа. На самом деле это очень мало, потому что у других там, вот, у того же русского, допустим, там, по-моему, 1000 с чем-то часов было. А нет, 277 часов. Ну, то есть надо на порядок больше. Можно принять участие, написать фразы различные. То есть он предлагает ввести фразы, которые не находятся в каком-то там ограниченном использовании по правам. Это могут быть пословицы, там какие-то крылатые фразы, поговорки, там загадки, стихи какие-нибудь старые, или которые вы сами придумали. И все, вы сюда их вводите и сохраняете. Точно так же можно записать чужие фразы, то есть вы нажимаете на кнопку и произносите уже, потом просите меня доступ к микрофону. И прослушать можно тоже так же. Но сейчас он не загрузится, скорее всего. Не загрузится.
То есть нажимаете прослушать. Завтра надо будет постричь газон. И говорите, выказываете хорошее произношение или нет. По татарскому языку, как я сказал, данных таких мало, и ваша помощь тоже очень будет, кстати. Этот сайт отлично работает на телефоне, и все удобно, там сразу можно работать прямо сходу, без всяких там настроек. Так, у меня спрашивают, Халигиз ничек. Хәлләр минем әйбәт, сезнең белән утырам. Шулай әкренләп тәрҗемә итеп, шулай вакытны уздырам инде, шулай файда белән дип өметләнәм инде. Меня спрашивают ссылку на сайт. Видимо, ссылку на сайт Commons Voice сейчас скинем. Так, я скинул ссылку в чат. Во время перевода по Telegram я использую обычно один словарь, но это даже не словарь, это набор словарей. Там, по-моему, порядка 15 словарей используется, и даже больше. Это suzlik.antat.ru. А нет, тут больше 15 явно. Ну, тут есть и словарь интернет-терминов, и в целом разговорников очень много. То есть это такой агрегатор всех словарей. Он очень удобный. Можно словари смотреть отдельно, можно писать прямо здесь. Например, можно написать данные. Как он переводит данные? Сейчас посмотрим. Он, скорее всего, не переведет, потому что слово новое. А вот он переводит, говорит, данные маглумат. Ренат, тебя очень плохо слышно. Ну, так как маглумат слово очень такое обширное и очень много значений имеет, мы решили использовать слово бильмелер. То есть можно сказать, что это как бы калька с русского, но смысл же в том, что когда мы говорим данные, то есть мы как бы говорим, что это то, что выдается, и, соответственно, когда мы говорим бирмелер, это то, что бирле, то есть то, что мы выдаем. Как бы, и по такой логике я решил определить именно такой перевод. Сейчас я перевожу раздел, я вот не помню, в какой операционной системе, перевожу раздел Private Chats. То есть это раздел, это тот раздел меню, который выходит когда вы открываете чат с кем-то. Күплек кирәктер, күплек хәбәрләр сайланды.
Игрисимонда ма? Иштелмей. Әйе, ғафу, микрофонды қабылдаған ұмытылды. Біз көпілік санда жазғанда, міне нәрсе турында біз көп иттіріп жазамыз, бой бір көп деп, ол бірлік санда жазылған. Солай деп хатırlayayım. Яғни бір хабар, үш хабар, 10 хабар, 10 хабарлар дейміз біз. 10 хабар дейміз. Дұрыс сөйлеу. Вот этот раздел, который я сейчас перевожу, Private Chats, это тот раздел меню, который выходит, когда вы пишете в личные сообщения кому-то. Соответственно, тут же есть вон и скриншоты из этого меню. То есть можно посмотреть сразу, в каком виде и где ваш перевод появится. Кроме Common Voice, также, помнится, в чате говорили про сайт Forvo. Так вот, если помните, я говорил, что вот этот сайт, он как бы с виду, может быть, и говорит, что он там бесплатный, что он собирает данные для, там, чтобы все могли ими пользоваться. Но если у него зайти в техраздел, так называемый, то там выяснится, что для его использования такого по-настоящему полноценного нужен платный доступ. То есть к нему нельзя просто так прицепить Telegram-бота, за это надо платить, если вы захотите эти данные использовать. Вы можете эти данные, может быть, скачать, но это надо делать по одному, а всего там, может быть, там сотни тысяч таких аудиофрагментов. Вот. И есть аналог этого сайта, но он бесплатный целиком. Я сейчас его найду. Я, к сожалению, не подготовил, прошу прощения. Сейчас в чате его поищу. Этот сайт, он работает на базе данных с Википедии. Ну, то есть не с Википедии, а с Викимедиа. Вот он сайт называется lingualibre.org. То есть, когда вы эти данные добавляете на этот сайт, татарский тот же самый, допустим, сколько здесь данных. Когда вы эти данные добавляете на этот сайт, они автоматически загружаются на специальный сайт хранилища, где хранятся для бесплатного свободного пользования фотографии, книги, там тексты какие-то, и в том числе и вот такие вот аудиофрагменты. Вот эти данные сразу загружаются. Поэтому обязательно заходите на сайт Lingua Libre, записывайтесь, записывайте свой голос. Я еще сам толком его не смотрел. Но здесь есть мастер записи, поэтому я думаю, можно будет справиться, кто хочет разобраться. Привет всем новоприбывшим. Задавайте вопросы. Так, Талгат Хаснуддинов yazdı. Трансляция автора. Sizге Rusya сөйлешуге ят түгелме? Татар кишisi белән татарча сөйләшик. Әйдәгез татарча сөйләшик. Әйтегез меня беләсез татарча. Смотрите, почему я говорю по-русски? Потому что, во-первых, анонс был на русском. В чате общение идет в большинстве своем на русском. Потому что, давайте как бы взглянем правде в глаза, татаров, не знающих татарский, знающих русский, как бы больше, чем русских, знающих татарский. Во-первых. То есть моя задача там, это не показать, там, что
мой татарский самый лучший, или, может быть, там, он самый правильный. Я хочу просто привлечь к этому больше всего людей, и чтобы как можно больше людей как бы втянулось в это дело. Радив пишет: аңлауымша, автор текст белән күбрәк эшләүче. Может быть. Гафу менә моның икенче ягы да бар бит. Без татар телен үстерәбез дип утырабыз, үзебез татарча сөйләшмибез. Бигрәк сәер бит инде. Кем өчен үстерәбез? Теге башка татарлар өчен үстерәбезмени? Үзебез өчен үстермибезмени? Без үзебез өчен үстерәбез, ләкин монда безгә табарга кирәк менә шундый ниндидер консенсус. Чөнки күп кеше, татарлар, алар бездән бик каты, бик нык түбәнрәк дәрәҗәдә белә татар телен. Һәм аларга шулай менә әңгәмәгә шулай җиңел генә керү бик ничектер оят күренә алар, һәм алар шуңа күрә безнең эшкә, гомумән эшкә шулай оялалар кушылырга. Алар уйлыйлар, менә минем татар теле начар, һәм мин монда инде ничектер позориться итеп утырыйммы инде дип әйтә дә, һәм кушылмый, һәм эштә бармый шулай. Минемчә, эш бөтенләй бармау алдына, менә шулай эш тыйык, бөкре булса да бару, ул һәр яктан ул хәерлерәк. Мин үземә кием бер инде ак пальто, әйтмешли шулай. Әйтмим, менә мин син шәп, саф татарча сөйлим дип, юк, мин әйтмим. Мин беркемгә дә ничектер көчләп алып келмим үзем яныма, мине тыңлап утырыгыз дип. Һәм кешегә ошамый икән, ул һәр вакыт әйтә ала, һәм китә ала. Мин эшләгән, аның белән сөйләшеп утырган җирдән. Так, я бы хотел рассказать еще про проект Нerd Татар, который незаслуженно сейчас как-то обделен вниманием, хотя ребята на самом деле делают просто грандиозную работу. У них как-то не очень заладилось, насколько я понимаю, с какой-то самопрезентацией. Вот. Ребята набирают монокорпус, то есть делают, как бы учат нейросеть разговаривать на татарском языке, и считается, они предвидят, считают, что первой нейросетью, которую они обучат, будет Grammarly, то есть такая штука, которая будет проверять язык на ошибки. И чтобы эту нейросеть обучить, ребята хотят как бы скормить вот этой вот программе, что ли, я не знаю, как она будет выглядеть, хотят искормить миллиард слов-токенов. Слово токен — это такая как бы условная единица. Вот, то есть им надо миллиард, как это называется, им надо, во-первых, эти тексты все правильно написать, правильно их, эти слова, токены между собой связать, и потом как бы найти еще отдельные мощности, и вот на этих мощностях запустить специальную программу, которая вот это все загрузит в память как бы и переработает, чтобы можно было уже ожидать, что вот эта нейросеть, она будет выдавать осмысленные фразы. На самом деле работа просто гигантская, и ребята буквально 1,5 десятка человек, они как бы особо не афишируют, но им очень нужна помощь. В данный момент у них готово примерно 500 000 вот этих вот слов-токенов. У них есть, в принципе, книги, но они, то есть книги вот как источники, да, но к ним дополнительно нужны еще тексты типа постов там разных в Telegram, там, допустим. Я так думаю, это нужно, чтобы у нейросети был сформирован какой-то разговорный стиль, может быть, или что-то такое. Также они запустили в тестовом режиме сервис Label Studio. Это такая штука, чтобы тексты вот эти вот
правильно распознавать и, как они сказали, чтобы была правильная разметка. Они как бы в скором времени, скорее всего, выкатят, ну, то есть публичный доступ какой-то будет, может быть, будет презентация. И там уже будет как-то проще участвовать, потому что сейчас даже как бы мануала даже к ней нет. То есть ребята делают, пилят, но пока вот не совсем не сформирован какой-то такой порог вхождения довольно высокий остается из-за этого. Так, Ядар, малайлар, я так понимаю, сіздің татарша сөйлесесіз келе? Әлбәттә. Ярый. Әйдәгез, мин хәзер менә тагын кунакларның тавышларын кабызам, һәм алар сөйләрләр үзләренең кем икәнлеген һәм нәрсә эшләгәннәрен. Рәмзил, сәлам. Рәмзил ишни бугай. Бу көннәрдә, алло, әйе? Юк, гафу ит, бу мин идем. Бу көннәрдә миңа личкага шәхси хәбәрләргә язган иделәр башкорт кем әйтим инде малайлары дипме, башкорт кулланучылары һәм әйтәләр, әйе, Рәмзил язды, мин сөйли алмыйм дип. Яздылар башкорт кулланучылары һәм әйттеләр, сорадылар миннән, мин шул телеграмны тәрҗемә итүче дип. Әйтеп, әйе дип. Һәм алар сорадылар инде бераз мастер-классмы күрсәтергә, ничек башларга яңа тәрҗемәне. Һәм кереп карадым, алар инде байтак кына коллектив җыелганнар иде менә шул яңа проектны башлаганчы. Бер унлап кеше һәм ясап кына куйдык, һәм шунда ук тотындылар эшләргә. Анда хәзер бер 70ләп кеше алган чатларында бик каты әңгәмә, бәхәсләшүләр бара. Ну, бик кызу инде күренә эшләре. Шуңа күрә алар өчен шатланам, аларга уңышлар телим. Бәлки алар миннән тизрәк тә бетерерләр әле. Так. Дигән кулланучы, сәлам. Мин сезгә тавыш бирдем. Әгәр дә сөйлисегез килсә, сөйли аласыз. Так, шулай безне ишетми бугай. Яки сөйләшә алмый. Керпе, сәлам. Керпенең дә безне менә сөйләшәсе килми. Ядар, окей. Ренат, син бит безнең нәйрә татар? Әзрәк, әйе. Әзрәк, әйе. Син сөйләп китә аласыңмы нәрсә эшләгәннәрегезне? Безнең төркемнең гомумән максаты татар телен үстерү, аны диҗиталләштерү, телефон булышу. Без инде күбрәк айтишниклар, анда төрле тәҗрибәле кешеләр җыелган. Менә хәзерге вакытта без хәзер монокорпус җыябыз инде бер телдә, татар телендә, зур текстлар корпусы җыентыгы. Без интернеттан мәкаләләрне җыябыз, без китапларны җыйдык, бездә 1000 китаптан артык бар. Хәзер шул китаплардан текстны чыгарга кирәк, эшкәртергә. Менә шуның өчен Илгиз әйтеп җибәрде, без менә шул разметка ясыйбыз инде, безгә кирәк менә шул китапның битендә параграфларны, баш битләрне, рәсемнәрне, менә ничектер Рәсемнәрне, абзацларны, әйме? Сноскаларны. Әйе, бөтенесе менә футнот дип атала, менә мәсәлән, син анда чыганакны менә текстта сүз артыннан без синда бер сан куясың һәм битнең астында син анда чыганагын язасың. Менә шул футнот дип атала. Шуны кирәк билгеләргә, хәзер шуны эшлибез. Безнең бар модель, ясалма фәһем моделе, ул аны ясый белә һәм ул аны шактый җиткән дәрәҗәдә сыйфатлы итеп билгели ала. Әмма ул бары ялгыша, менә шуның артыннан тикшерергә кирәк һәм дөресләргә кирәк. Аннан соң шундый дөресләнгән нәтиҗәләрне без яңадан ясалма фәһемгә өйрәтербез һәм ул яңадан әйбәтрәк эшләй башлар ул. Менә хәзерге вакытта кирәк шуны эшләргә, билгеләргә кирәк. Ул модельне
Siz qo'yindir aldınız, değil mi? Endi алар ачык. Хәзер Аллаһка шөкер, хәзерге вакытта IT-да бүтән кирәкле әйберләр, модельләр, мәгълүматлар, датасетлар, алар ачык. Шуңа күрә хәзерге вакытта Аллаһка шөкер табаргаларны җиңел. Sizning bit ayta biraz kengaytirib aytamiz. Sen aytasың, sizning model u tege распознавание ishlaydi demagaymi? Alik vaqtda ana tege fine reader kabiga birlar ishlaydi. Sizniki уже менә ясалма фәһем белән эшли, шулай бит? Ага. У безнеке түгел инде, без аны кемдер өйрәткән, без аны кулланабыз гына. У безнеке түгел. Бу якта караганда, Demak, mana shu niндидер там bir entuziast эшләгәндә һәм чыгарган инде ашык шундай куллануга. Аны өйрәтер өчен кемдер куллар белән инде программада менә шуларның шакмакларын, теге регионнарын ясаган, намасы параграф дип ясаган, намасы footnote, намасы баш исем, намасы титул, китапның мәсәлән документның. Кемдер шуны анда 86 меңне тирәсендә документ кемдер шулай кул белән ясаган һәм шул мәгълүматка таянып кемдер ясалма фәһемне өйрәткән. Менә без хәзер шуны кулланабыз. Ул параграфларны бик матур итеп, бик сыйфатлы итеп ул таный һәм аера. Нәрсә шул инде без инде регионнарын белгәч, менә без аңлыйбыз. Менә бу координатларда безнең мәсәлән параграф һәм без шул PDF-тан чыгара алабыз. PDF ул бик текст чыгарга уңайсыз формат, шундый әйткәндә, әмма ул бик киң таралган. Шуңа күрә калган форматлар белән җиңелрәк эшләргә, PDF белән авыр. Чөнки анда билгесезлек күп. Бу шул Label Studio-ны әйтәсең индеме? Шунда эшләү кирәк булачак. Хәзер мин күрсәтәм хәзер мин ничек кыяфәтен. Опять сорый пароль. Пароль түгел сүз. Менә Label Studio әйме менә бу. Син аны белмим күрәсеңме? Күрәсең дә әлбәттә. Күренә. Менә моны димәк ул үзе тапты, әйме? Һәм аны карарга кирәк. Менә дөрес таптымы юкмы икәнен. Менә исемнәре юк. Менә синең аста бар теге настройкалар, менә астарак. Шундый инде. Settings. Анда show region labels уртадарак. Шуны кушале җиңар. Өстәрәк. Менә хәзер син яза башлады. Менә текст, title, хәзер аңлашырга булды инде. Ул титулны күрде, текстны күрде, һәммәсен. Менә монда бөтен сөйбәт, монысын калдырабыз. Update дибесен дәйме? Син инде кемдер караганын ясыйсың инде. Бу инде кемдер белән караган. Син хәзер кире кайтсаң, ул сиңа анда label all task düймәсенә бассаң, сиңа әле каралмаган биремнәрне ул сиңа күрсәтер. Кайда ул монда? Менә артачык документ layout. Монда. Менә зәңгәр төймә бар. Label all tasks. Менә монсалы бергә каралмаган. Менә page header инде битнең баш исеме ул дөрес күргән. Параграф дөрес күргән. Менә иң астагысы өчесе footnote'лар. Ул Димәк, моны үзгәртергә кирәкме? Менә үзгәртәбез дә менә буларны салыйбыз. Син я 6 сонына басаласың. Менә күрсә footnote янында язылган 6 сон. Бу аның инде ничек без әле шорткатны тәрҗемә иттек? Тиз табак. Аның тиз табыгы 6. Менә шулай итеп 6-на басып җибәрсәң, ул сине үзе үзгәртә флотка менә. Шулай ничә битне эшләтергә кирәк? Менә монда язылган 2428 дип. Бу биремнең номеры биткәнче инде күбрәк булса әйбәтрәк. Аннан соң таянып без өйрәтә алабыз. Гади китап булса, анда бөтенесе гадәттә дөрес билгеләнә, үзеннән үзе модельләнә. Менә бу фәнни документлар, анда инде авыррак. Рәсемнәр булса, әйме? Рәсемнәр ул әйбәт күрә. Менә баш исемнәр, битнең баш исемен ул
начаррак күрә. Ул мәсәлән юлның киңлегеннән тора. Юл киң булса, менә гомумән нинди юл шуның киңлеге булса, ул аны бутый. Аны кыска булса, менә синең менә кереш 9 page header ул сидүс күрә, ул кыска, ул гадәттә ул кыскара була. Узун булса аны күрә алмадык. Шулай итеп инде төрле шартлардан ул тора билге алырмы юкмы? Һәм менә бу эш өчен сезгә кирәк кешеләр, шулай бит? Әйе. Менә нигә аларны шулай аерырга кирәк? Бу бит алар бөтенесе татарча текст. Чөнки менә без әйтәбез җыябыз монокорпус. Менә безгә монокорпуста шуп дип атый инде. Менә шул кирәкми. Менә кереш 9 безгә монокорпуста кирәкми, чөнки безнең монокорпус ул тотылган сплошной була текст. Шуңа күрә безгә кирәкми. Бу документ ул битләп бирелгән, әмма безнең инде датасарда ул битләп булмый. Ул Тулы текст кына була. Әйе. Шуңа күрә менә шуп дип атый инде. Менә китапка шортлар, лейаутлар алып безгә кирәкми. Шуңа күрә безгә аера кирәк. Ярый. Менә шулай шулындый менә әдәби текстларга өйрәтеп, ул ниндидер ясыймы тәфсир менә кемне автор дип әйтмим инде. Менә шул текст үзенең нинди булуы тәфсир ясыймы шул модельгә? Әлегә юк, әмма өйрәтеп була. Ну, мәсәлән, Тухай кебек язсын, анда тагын кемдер монда. Бер язучы кебек язсын, шундый тәфсир була. Була, әмма безгә кирәк, шуның өчен дә кирәк кемдер аңа шартлар куйдыра тиеш. Менә бу текст Тукайныкы. Әйе, алдан без бирәбез текстны һәм аның янында мета мәгълүмат бирәбез. Менә бу текст Тукайныкы, шуңа күрә менә Тукай сыман ясамакка әйтәбез. Шуңа күрә мәгълүмат һәм аның мета мәгълүматы кирәк. Бу мәгълүмат нәрсә турында? Менә жанры, авторы, беләм, язылган елы, мәсәлән. Кызык икән. Әгәр дә моны менә бу эшне беренче тасвирласагыз, шундый аңлаешлы итеп, минемчә, моны дәрәҗәле кеше эшли алачак. Һәм үзе авыр ул. Әйе, ләкин аңлатырга кирәк менә бу тамгаларның нәрсә аңлатканын. Footnote'ның, page footer'ның нәрсә икән. Бу сезнең инде икенче адым була, әйме? Беренче адымны җыю дисеңме? Әйе, беренче адым җыю булды бит инде, китапларны җыю, анда әйе, кирпесле тавышны, әйдә тыңлыйбыз аны. Әйе, кирпесләм. Кирпетаган юлда хәзер. Беренче адым бит инде булды сезнең шул китапларны җыю, әйме? Хәзер бит инде сезнең бик байтак кына китап. Хәзер эшкәртү. Дөрес. Ярар. Мәкаләләрне дөрес әйттем бит инде мин, менә шундый сөйләм теленә якынрак булсын өчен җыярга кирәк. Шулай дип дөрес аңлыйм бит инде мин. Асы өчен һәм безгә хаталар датасы китте. Нәрсә әйтең, без граммарлы җыябыз, безгә баш кирәк. Аны дөрес эшләш өчен безгә кирәк хата булган текст җыярга. Һәм теге ул табигый булырга тиеш. Без аны күп дәрәҗәдә уйлап та чыгара алабыз. Мәсәлән, кешеләр менә без уйлыйбыз, менә мондый хаталар ясыйлар. Әмма табигый хаталар булса, менә чын татар кеше татар телен язганда нинди хаталар ясаган җыйсак, ул сыйфатлырак булыр иде. Һәм бәйгрәк текст һәм язганда мондый хата ясалган, һәм ул булырга булырга тиеш. Монсы да разметка дип атала инде. Билгеләргә кирәк кая хата һәм ничек дөрес булырга тиеш. Шуның өчен социаль челтәрләрдә инде кешеләр теге үзләре язалар, ничек уйлар, бу хаталар белән акыры ул бу яктан безгә файдалы. Тәрҗемәчене ясал өчен шул ясалма интеллектлы нәрсә эшләргә кирәк? Гомумән бармы сезнең андый максат тәрҗемәчене ясарга? Бар шундый максат. Безнең проект буенча лазак артарак кыла. Хәзер нидер эшне ахырга битерәсе телегебез бар яшәү көтә менә шул хәзер граммар турында күбрәк уйлыйбыз. Безгә кирәк тәрҗемәче өчен параллель корпуслар. Бер җөмлә татар телендә янында
шул ук җөмлә, шул ук мәгънә белән икенче телдә. Татар урыс, татар инглиз, менә татар төрки, татар казах, шулай күбрәк җыйсак, ул сыйфатлырак булыр. Sizga kitoblar bilan bik tilamilar bo'lishga. Гомумән PDF-ларны шул китапларны siz бит инде җыйдыгыз, куян чыкты, шудан алдыгыз бит инде. Анда мин дә сезгә бирдем. Теге безнең бар ихтыярлар, анда ике кеше җыелган иде, әмма менә син әйттең, безнең инструкцияле юк, менә мин хәзер әсбап инструкция язып аташам әле. Шуны битергәч, җиктер анда ачыбрак елан итәрбез, бәлки кешеләр килер. Ярар. Тагын сезнең янда кемдер ясый татарча Midjourney-мы, рәсемнәр буенча нәрсәдер ясап маташа иде. Юк, хәтерләмим шуны. Ну, анда бит аерым бүлмәләр бар чатта, һәм шунда ясыйдыр кемдер. Хәтерләмим. Галим җыя иде. Мәгълүматны ул анда күрсәтә генә иде, үзе самы быгайлана. Stable Diffusion таптым. Булай гына ул мәгълүмат белән бүлешә иде, үзе самы ялганы. Гомумән менә мондый эш ничек дип әйтим инде. Менә сез эшләгән эшне ничек дип әйтим инде. Нинди күпме акча кирәк? Гомумән күпме акча түгәргә кирәк, әгәр дә волонтерлар, ихтыярлар булмаса. Ну, яхшыча дип әйтсәң дә була инде, примерно. Безнең максаттан тора, безнең максатыбыз нинди? Безгә кирәк LLM, Large Language Model. Шуның өчен безгә кирәк шутлау куәтләре, вычислительная мощность. Ул бик кыйбат чыннан әйткәндә, шуңа күрә аны бер нинди акча җыеп булмый, ни краудсорсинг белән. Әмма хәзер күп бар теге галимнәр, шул тирәдә бәлки берәр университет белән сөйләшеп булыр һәм алар мөмкинлекләрне кулланып, аларны компьютерларда өйрәтеп булыр. Безнең әле бар бер үзбәк şirkette компаниясе, аларында стартап шикелле. Алар бәсләшкән идек, алар әйткәннәр иде, бәлки алар булышырлар. Шуңа күрә ничектер сөйләшеп, шул тегенә моннан әзрәк сөйләшеп алып, бәлки өйрәтеп булыр. Син әйтәсең, галимнәр дип. Прямо именно татар теле белән эшләүче галимнәрме? Андыйлар бармы? Фақат татар теле белән эшләүчеләр мин белмим, алар гомумән кешелеклеге телләренә булышырга телиләр. Анда бик күп хәзер ширкәтләр алар хәзер төрле телләргә нидер эшләп булышырга телиләр. Датасетларны җыеп, бушлай мөмкинлекле компьютер куәтләрен биреп, шулай булышалар. Хәтта грантларны да бирәләр. Әйе, хәзер искә төште, сез бит баштан киргән идегез кемнәндер элемтәгә, ниндидер Алманиядәнме кемнәрдер бар иде сезнең янда, әйме? Шундый эшләр бар иде. Син үзең катнашмадың анда? Юк, мин катнашмадым анда. Ну, аңлавымча булды анда ниндидер файда инде. Хәтерләмим шул. Афу. Хәтерләмәсәң димәк булмады. Бик кызманым белән, белмим. Гомумән менә сез бик файдалы, бик мөһим һәм бик текә эш эшлисез, ләкин минем техник яктан андый белемнәр булмагачтан миңа авыр сорарга синнән күп әйберләрне. Чөнки әйтә алмыйм менә нәрсә сорау кирәк. Шундый гомуми сораулар гына бирә алам. Юк, син әйткәндә мин бит data scientist түгел, мин күбрәк backend программист. Безнең төркемдә бар Дима һәм Галим, алар күбрәк data scientist,
Ular indi bilen fakat şunun bilen şüghelenler. Men köpürek data engineer diýip uýlaým indi menim wazifany bizim türkümde menim wazifam maglumat tobarga, maglumatny işgärtirge, maglumatny äzirlerge. Köplerini men özümde oňap duralmaýym. Elege wagtda. Mine bu senin servis obit o koydaşı o senin saytın näse o? Bu Yandex Bulut'ta virtual maşina. Anda server kotarılgan. Bu indi gumuman Label Studio uşunday servis ol anda türlü birimlerni biresin anda ham ol tigi interfeys birendi şunu bileşlerge. Nir basımlar, kurallar işlerge şol razmetkalarga. Ham basany kotardyk ham oňatdyk bizning birimler bar. Köpü kişi kerek mine bu işni başkaryş üçin. Köpü kişi diýende mine şeýle betim. Siz neçe kişini kötäsiz kilýänin? Neçe kişi kelse eýbet diýip sanar ediniz? 10 kişi diýip oýlaým. Bir 10 kişi eýbet bolýan eýbet kerekmi? Eýe. Köpü ýaş uzular diýip oýlaýsan. Şol mine razmetki näse? Dik oversam. Şunu aytkanda, muny ýyllar boýuna işlerge bolar. Äma bize kerek milliard token jyýarga ham biz milliard token bolgaç biz indi şol ýasama fahym modelin üýrete başlaýbys. Äma köpürek tartylda data sarlar bolsa, ham olaryň syfatlary ýugara tura barsa ul eýbetrek. Şoňa görä bu işiniň şiki ýok. Sedir anda barabir birini toburga bolar. Ama tege bu ne kubidir jetdi ham iş tutady, şolay bolmasdyr. Ana ýadan ýaga eýetirek kerek bolam. Ýagdan tugul dowam etdirek kerek bolar. Any öýrenip ýaga maglumatny üstübizde, ýa-ni şol ýaga maglumatny öýrenip ul dowam etdir. Bu milliard nowzlaş diýsingmi? Yo indi bütün yolda. Hatta men anda mesela sin yamin 100 bitne şuna kilip çıksan hatta şuna öğretecek o anı sıfatı evetlenir. Sizge häzir sizning türkümden başka boluşuşy volontyorlar, ihtiýarlar barmy? Menden başka indi. Gumuman ýeşler, mene studentlar nişik garyp mene bu işe barmy entuziazmlary? Gatnaşyga. Ketesizmi alary? Elbette indi bize türlü yerden kerek siz ihtiýarlaryň tejribesi bolmasa kod ýazarga meselem. Ya korkunç tugul barabir alarga da barabir iş tabular. Sizin ele kod yaza başlasa ýasama fakat olacak biz data scientist bolsaňyz ansy da betrek siz bize koşulup bizning birimler maksatlar bek köp. Okura bütün bizge de iş tabular. Jawab berdimmi sen soraga? Eýe. Men mana dowam etmekçi bolam. Mene kişi bit şunday zor proýekte gatnaşyp, anary özü turunda aýta alam. Men şunday berde gatnaşdym. Mene şunday oňaşlarga menim de kol tiydi dip. Eýe dürüst. Senin muňa şunday eýberde gatnaşganyň boldymy? Yok şuna degende mana oldyna men bikti. Men hele koşan bilemdi tatar tilini ogurlar köp bolany. Biz any bütün bilebsin elbetde. Nişikdir goramaydym, nişik takat bilen teşribem nişik tatar tilini boşa alam. Soňra da men uly başladym. Men bir programist işlep bilendi. Eýbet samaska tatar tili.
Сезнең мине сагын шикелле тагын ничек дип әйтим, опросник бар, әйме? Ясадыгыз бит сез аны? Нәрсә турында ул? Менә анкетама ясаган дигез бугай, әле ясарга теләгән идегез генә. Волонтерный ихтиярлар җыярга, шул турында әйтәсең бай. Әйе. Әйе, булган инде шундай. Ну, син белмисеңдер инде нәтиҗәләрен. Анда берничә кеше язды, җавап бирде. Аннан соң нәрсә алар белән булды, мин белмим. Без аларны истә тотабыз, әле без аларга электә керербез, менә әйтеп бит хәзер әсбапны мин инструкцияны язып битермәм алар берсә һәм киңрәк таратырбыз бу мәгълүматны, безгә хирлар кирәк булганын әйтербез. Менә син ничек уйлыйсың? Менә хәзер бит Яндекс татар теленә күбрәк игътибар бирә башлады бугай. Менә безгә Яндекс татар телен әйбәтрәк татар теле белән әйбәтрәк эшләсен өчен нәрсәдер эшләргә буламы безгә? Менә бу менә синең программист белемең ягыннан карап нәрсә әйтә аласың турында? Аларның хәзер проектлары, сервислары, алар ясалма фәһемгә таяна. Ясалма фәһемгә кирәк датасетлар, сыйфатлы датасетлар. Менә без группа җыеп, без аны игълан иттербез кешеләргә, аны теләсәк куаналар. Хәтта безгә сорау кирәк булмас. Менә хәзерге вакытта ChatGPT бар бит. Аның хәзер сыйфаты татар телендә әйбәт. Әмма бәлки без аңа үзебезнең зур сыйфатлы датасетны бирсә, аннан да әйбәтрәк булыр сыйфаты. Шуңа күрә менә без датасетны әзерләгәч, без аны игълан иттербез һәм теләсәк кем бездән сорамыйча куана ала үзенең проектларында, хәтта Яндекста. Һәм шуннан аларның коралларның, сервисларның сыйфаты югарырак булыр. Сезнең Яндекс белән әле шулай сөйләшкән булмады, әйме? Элемтәгә менә кирип, менә без Кая Яндекс, кая без юк, сөйләшкәнебез юк. Мин беләм, кайбер кешеләр, кайбер активистлар, тел активистлары Яндекс белән дә аралашып, элемтәгә кирип, аларга нидер үзенең датасетларны тәкъдим итәләр һәм Яндекслар кабул итә. Безнең датасет әзер булгач, без аны Яндекста да кабул тәкъдим итәрбез дип уйлыйм, нишләп юк. OpenAI, ChatGPT-ның şirkәте хуҗасы ясе. Аларның аерым проекты бар. Сез безгә датасетларны тәкъдим итәргә теләсәгез, безгә языгыз, сөйләшербез. Һәм күп şirkәтләр кем ясалма фәһем ясый, аларда шундый программалар бар инде. Бүген Райнурның мәкаләсе чыкты, шул ChatGPT турында. Анда әле язды менә бу беренче бүлек дип. ChatGPT ул бит аны нинди файда дип әйтимме? Ул татар теле белән нәрсә эшләячәк дип уйлыйсың? Тәрҗемә аңлашыла. Тагын нинди функциялары бар аның? Шул бит инде помощник, әйме, ярдәмче. Һәм сез ясаган теге граммар шикелле була ала, әйбет. Менә мин уйлыйм, без бөтенбез беләбез, кайбер татарларның татар теле белән авырлыклары бар. Шул ясалма фәһем төзәтә алыр иде, ниндидер интерактив ярдәмче була алыр иде. Син аңа язасың, ул сиңа җавап бирә, син аңа төзәтәсең, ул сиңа тагын җавап бирә. Менә шулай итеп, ниндидер сыйфатлы нәтиҗәгә килеп булыр иде. Һәм кайбер татарларга әлегә алар татарча сүзләрен белмиләр. Татар сүзләрен истә калдырырга авырак була, һәм ясалма фәһем менә шул аларны өйрәтә алыр иде. Кайбер хәзер менә без, мәсәлән, бер белән татарча сөйләшкәндә, без хата ясарга куркабыз, сүзне таба алмыйбыз, ясалма фәһем шундый теге тәнкыйтьле булмас. Ул сине теге өйрәтә калдырмас дигәндәй. Беркем дә белмәс, шулай дөрес язмаганын. Синең татар телен начар белүен беркем дә белмәс, ул ничектер иминрәк тоела, хисләр яганнан. Шуңа күрә ул, минемчә, ул өйрәтү коралы була алар иде.
татар теле өйрәнү коралы. Син әйткән идең, Яндекс калемдә кергәнче моны корпусны ясыйсыз инде, ясап бетерәсез дип. Менә аны ясап булмыймы беренче менә ничек әйтим инде. Бүләргә беренче менә бу зур эшне аерым шундый кисәкләргә менә мондый датасетны эшләдек, менә кулланыгыз дип. Менә 2 елдан соң ул менә мондый булачак дип. Аны алай ярамый эшләргә. Шулай да була, ул 1 миллиардтан җиткәч менә нидер бу инде бер чорның азагы дип әйтергә була. Аннан соң без тагын үстерәбез, ала берсә һәм булганның сыйфатын әйбәтләтербез һәм яңа датасарны кушарбыз дип уйлыйм мин. Димәк, сез тулайым шул ясалма фәһемгә фәһем белән эшлисез, нәйме? Бер инде тәрҗемәләргә китмисез инде. Ну, шул ук тәрҗемәләр бит хәзер ясалма фәһеме таяна. Әйе. Шулай дип тәрҗемәләрнең сыйфаты күпкә әйбәтрәк. Менә мин уйлыйм, мин ничек дип әйтим инде. Бу телеграмны тәрҗемә итеп бетергәчтен, аннары бер яңа проектны башласам, тәрҗемә буенча, анда инде ясалма фәһем аны эшләй алырмы икән, менә шулай бер мизгелдә. Булырмы икән аны шундый эше? Белмәй алмыйм әлегә. Анда күп кирәк, тырышлык күрсәтергә аны җитер өчен. Әмма шаблон иде, берәй тәрҗемә платформасы, менә мин беләм шундый авырлык бар. Мәсәлән, кемдер чыннан да чын күңелдән тели, мәсәлән, үзенең сайтын татар теленә тәрҗемә итәргә. Әмма хәзер җиңел итеп аны булмый бит. Кайберләр сүзләрне телдә бөтенләй юк, аларны кертергә кирәк. Булган сүзләрне кайберсә табарга авыррак була. Дөрес контекстта кулланыр өчен. Күрә сыйфатлы тәрҗемә сервисы белән да кирәк һәм бу теге татар теленә тәрҗемә итү сервисларны, сайтларны, санак уеннарны булышса, ул аны бик каты булышыр иде ул татар теленә минемчә. Кулланучысы яза. А где вы ищете волонтеров? Как планируете продвигать и рассказывать о проекте, о том, как ему можно помочь? Менә шулай, менә бүген менә эфир ясадык инде, ничек чыктык шулай ясыйбыз инде, шулай сораулар биреп. Шулай сөйлибез проект турында. Безнең төркемгә пиарщиклар җитми, без күбрәк айтишниклар, пиарщиклар безнең илгиз генә. Миннән инде, нинди пиарщик инде миннән. Ничектер безнең стратегия юк шул, кызганыча каршы ихтыярдан табырга. Менә шулай тегендә монда язып кая беләбез. Шуннан җыеп уйлыйбыз инде. Ну, волонтер, где вы ищете волонтеров дип, менә бу чатны, менә шул волонтерлар өчен ясадык бит инде баштан ук. Әгәр дә сез мәсәлән эшли беләсез икән, яки телисез икән, менә шул чатка керәсез дә язасыз. Менә мин шундый, шуны беләм, минем әйтик, менә шундый степень бар, яисә разряд бар, яисә там бер нәрсә, яисә минем чыраем матур, мин матур сөйли беләм дип язасыз да, ничек булышым дип сорап бирәсез. Һәм сезгә сезнең белән кешеләр элемтәгә керәчәк. Менә бу ясалма фәһем белән эшләүче егетләр, алар да бит инде шулай үзләрен тапканнар. Алар булай да белә иделәр инде үзләре бер-берсен. Ләкин менә бу чатта җыелышып, ничектер алар бер уйга килделәр. Менә сорый. Вы думали о том, чтобы сделать маленький датасет до того, как соберете 1 миллиард слов токенов? Это, наверное, ускорило бы процесс, помогло бы увидеть все подводные камни, пока собираются данные. Например, в каком формате нужно выложить куда и так далее. Но син җавап бирдең инде. Шундый исәп бар дип, шул датасетны кисәкләргә бүләргә дип. Яки син әйткәнең менә шул миллиард сүз токен шул кисәгеме? Шуны әйткәнеңме син? Ну, безнекә ул бер кисәк була инде. Әмма 1 миллиард токеннан соң икенче миллиард китсә шәп булыр иде. Дейта күбрәк булса, датасетлар күбрәк булса, ул әйбәтрәк.
Демәк, миллиардтан да кимрәк җыярга уйламыйсыз, нәме? Безнең максатыбыз миллиард ая, миллиард токен. Мин әйткән идем, сез җыйдыгыз 500 миллион дип, аны кулланырга буламы хәзер? Була, безнең бар Hugging Face, ул шундый теге GitHub шикелле инде урын кая бөтен data сарларны табарга була, безнеке дә шунда бар. Аны хәзер була йөкләргә һәм кулланырга. Әмма аны бәлки әле эшкәртеп бетерелмәгән, анда тулаем текстлар гына. Шул текстларны кирәк бүлдерергә, җөмләләргә, я параграфларга анда төрлечә була. Бәлки бирерсең мен хәзер сылтаманы, мин хәзер аны чатка җибәрәм. Яра хәзер. Яисә үзең җибәрсәң булачакка. Кирпе сорый. Бәлки волонтер өчен гади сайт ясала. Әйе, Кирпе, бу дөрес фикер инде. Ләкин малайларга бит алар бит ничек дип әйтим дә, резиновый түгел, аларга я шул датасетлар белән эшләргә, data сарлар белән. Шул ясалма фахымны эшләргә кирәк, яки сайт белән. Сайт булмаса да, сез бит чатка яза аласыз, тәкъдимнәрегезне бирә аласыз. Без аны максималь рәвештә ачык итеп ясарга тырыштык. Һәм алар да гел менә бу чатта утыра, алар карыйлар кешеләрнең нәрсә язганнарын. Әйе, менә син Hugging Face-ны җибәрдең, әйе. Бөтен проектлар өчен сайт, кирәкле җиргә сылтамалар белән. Бу мин уйлаганым инде аны, берәр инде визитка сайт шикелле ясаргамы, аны теге ничек дип әйтә, лендинг дип атыйлар аны. Андый җыелмалар бит инде бар Телеграмда, мәсәлән, татар ниләре дигән Телеграм чатлар, каналлар җыелмасы, әйме? Шулайрак ясарга дип. Белмим, бу идея әйбәт микән. Мине бар янды уй, ләкин сине бит бар Авсам Татар дигән сайтың, әйме? Сайт түгел инде ул, GitHub'та бер бит, кая мин җыям сылтамаларны. Әйдә хәзер җибәрәм. Син җибәрәсең, аласың аны, шулай ук. Әйе, хәзер. Шунда мин татар теленә ничектер куалган, мәсәлән, анда нидер зур датасет, анда бер өлеште татарча, менә шундый сылтамаларны мин җыям һәм сайт түгел инде. Сәхифә. Әйе, менә Авсам Татар. Яза. Минемчә шәп идея шул сайтларда инде. Возможно, с кратким описанием цели проекта и что делать волонтеру, чтобы было как можно проще. Әйе, монда татарча татар теле җитми, конечно. Анда татар теле бар, менә өстенә язган, бәлки күрмидер, менә language аскарак, менә рәсем астында. Language ТТ кириллик. Әйе. Супер. Менә булай дип куя кергән. Анда сез куллана торган нәрсә дип әйтәләр. Сез куллана торган кораллар да язылганмы? Менә бу Авсам Татарда. Монда юк. Лейблстыгы турында әйтсәм, менә теге разметка торган.
сервис Ул яңа әйбер бит, син аны әле кеттең генә. Монда Кулланырга булырга башладың. тиеш түгелдер дип уйлыйм. Чөнки ул үзен нәтиҗәне бирми. Монда бөтенесе нәрсә кулланып була. Я күзәтергә була. Ничек аны хәлен ни хәзер ул. Ул монда туры килмәгән шикелле миңа тоела. Менә бу чыган, ничек дип әйтим инде. Бу сылтамалар аркылы кереп, татар теленә булышырга була инде, димәк, әйме? Юк, монда күбрәк менә кем? Монда андыйлар да бар һәм мәсәлән сез дата галиме булсагыз, дата сайентист булсагыз, сез монда нидер үзенә файдалы сылтамалар табарга, датасетларга, модельләргә сылтама табарга була. Менә моның турында сезгә күбрәк сөйләргә кирәк, мәгълүмат чараларыннан минемчә. Чөнки күп кеше сорый, менә татар телендә бер нәрсә дә юк, бер нәрсә эшләнми, бер кемгә дә кирәкми дип, монда бит җыелган. Менә монда шулай менә булышырга була дип. Пиар бездә көчле як түгел әйе. Кирпи яза. Мин әз генә тәрҗемә итеп караганда, беренчедән юл харитасы җитмәде. Юл харитасы ничек дип әйтим инде. Дорожная карта, әйе. Җитмәде. Аерым проекты максаты һәм башлап китер өчен гади күрсәтмә. Беләсезме, Кирпи, ул зур проектларны эшләгәндә ул гомумән шундый еш, шундый авырлык, нәтиҗә тиз чыкмый һәм кешенең җитми энтузиазмы. Кешегә авыр эшләргә әгәр нәтиҗәсе күренмәсә. Шуңа күрә мин сезне аңлыйм, ләкин юл харитасы үзенә күрә авыр шундый четерекле, шундый эш. Аны бит үзең өчен аңлата аласың юл харитасын. Аны бит ясарга кирәк шундый итеп, башка кеше дә аны аңлый алсын өчен һәм кушылга теләге уянсын өчен шундый ясарга кирәк аны. Шуңа күрә дә ул гел булмый юл харитасы. Аңлашыла, рәхмәт әйтүегезгә. Сезнең бит сезгә шул пиарчы җитмәй инде, пиар һәм ул бит инде проект менеджер, шулай дип атала бугай. Шундый кеше кем шул юл харитасын ясый һәм пиар функцияләрен башкара. Әйе. Андый кешене акчага ялатырга була, шулай бит? Акча табарга. Акча һәр кемне табарга була, әйе. Без бит волонтерлар, без бер акча юк, безгә бер кем түләми, шуңа күрә кайны акча табасың ала. Үстәге белән килсә. Син дә бит Телеграмның тәрҗемәдә бераз катнашкан идең. Син ничек дип әйтим инде? Без анда уйлап тапкан идек, исебезгә төшергән идек сүзләр һәм сиңа аларны көндәлек куллануга кертү булып, ничек дип әйтим инде? Кертеп булдымы һәм җайлы булдымы ул сиңа? Син бит инде IT-син, без бит инде анда IT сүзләрне кертә башлаган идек. Әйе. Белин без хәзер менә папканы бүклем дип Без датасетны мин датасар дип әйтәм. Син датаны бирем дип әйтәсең, әйме? Мин дата. Мин шул кыска һәм татарчаны шагын шикелле. Мин хәзер инде шулай дип калам. Алар бар инде. Мен зур тема, ничек татар теленә яңа сүз эзләп кертергә һәм ул моның турында әсерләшәләр бугай, әмма бу бик мөһим.
Chunki masalan bir qachon bersa bizning davlatning til siyosati o'zgarsa ham tatarlarning yuqori bilim bo'lsa bizga fanlarni tatar tilini o'rgata boshlasak bizda bek ko'p so'zlar yetmay ekan. Bek ko'p kelishim eski ko'p ham nechik alarni kirtirgan mana ansi bek zo'r so'rov balki bunda olimlar lingvistlar qonashtirga tegishlilar. Chunki bu bek zo'r problema tatar tili uchun. Ham ular shu problemaga tatar tilida söyleshilar. Masalan, birani bank tatar tilini tarjima ettirsa saytda ko'p so'zlar yetmaydi. U uni nishlaydi, u rus tilidan buradan ola o'zini. Ham natijada olishikdir. Ko'rina boshlaydi bu. Ana Kastildagi shunday yasalma qurilma ekanini ko'rib tura boshlaydi. Shunga ko'ra bo'lmag'ach kishilar nechta bu xilni shigrab turishar. Nechta kishilar tatar tilini to'g'ridan olar. Balki so'z bo'lsa so'zlikda ular shu so'zni olarlar edi. Siz mana shu yana so'zlarni shu yasalma fahmga kiritasiz-mi? Biz hozir tekstlarni olamiz internetten, ham kitaplardan. Shunga ko'ra biz kiritgan yangi so'zlar yo'q. Onda bo'lgan so'zlar endi. Hammanda bek muhim tema ol tilning sifati. Biz hozir bilamiz tatar tili sifat etib sifatli tatar tilini hozir hatto medialarda to'g'ri qo'shib qotlovlanda ekan interesan yozalar unda ko'pir o'sha chiqdim shular yozalar. Shunga ko'ra bizning bor tilagimiz mana shu bizning bor birinchi shig'anoq ham ularga zo'r muhimlik beryapmiz. Shu aytib tatar tilining sifatlarini saqlarga. Chunki tilasa anda sifatli bo'lmagan tekstda kira ola, ammo mana shu sifatli tatar tilini ko'proq muhimlik berib kerak. Shu aytib tatar tilida tatar tili modeli sifatlari bor. Anda bir ayrim og'irlik bor hali nechik ikki tilda so'zlarni masalan kishi yozadi ham u tatar tilini nashar bilan azak tatarcha bilan u ham bilmagan so'zlarni u ruscha yozadi. Bizning modelga hali kerak shuni ayirishga, onlarga kishi anda ruschada yozgan, tatarchada yozgan bir jumlada nechikdir shuni bilan ishlar kerak bo'ladi. Men bilan boshqalarning bor bit kolonkasi Xomay degan nima? Ular shunda shu masalani hal qilishar. Bilmishim bitirdilarmi? Chunki ko'p kishi dashaylar kolonkaga. Ular anda bu talab etgan o'shasi, boshqachasi. Shulay javob beraymi shu kolonka? Yo'q, kolonkasi durust javob beradi. Kishilar o'zlari kolonkaga dashaylar. Bu tap. Buzalar deb aytib bo'lmaydi. Shulay deb aytaman. Degi kim shu kolonkalarni ishlaydi, u o'zini o'ylamadi. Kishilar shulay yarim ruscha siylashdi deb aytmayman. Unalardir ammo bu ayrim o'g'irlik hamma chiqishlarga kerak bo'lar. Bizga danishishlarga kerak bo'lar chiqdir. Kirpi yoza yangi so'zni obrazlar asha keltirish kerak deb o'ylayman. Videolar, kino ham boshqalar. Ansadiriz. Lekin bilasizmi, Kirpi mana bundan bunday bir agarda shu videolarni, kinolarni tatar tilini tez shunday sifatli etib tarjima etuvchi yasalma fahm bo'lsa, u videolar ular mana deb aytaman, prямом efiri mana sizni ochasiz, bir temaga bosasiz, u sizni shundoq tatarchaga aylanadi. Shunga ko'ra yasalma fahm hamma mana aniqlashini shunday ma'lumotlarni yasov, tega datasarni yasov, u shunga ko'ra shunday muhim. Shunga ko'ra anatomda shuni xatli so'z ham umuman men ko'p toplayotganim bor. Bu yasalma fahm u butun internetni, butun narsani ostinasiga keltirishak ham umuman til bilan avurliqlarni u nech deb aytaman, u yengashlik deb aytira bo'lmaydi, lekin ana uchun mana shu datasarlarni ham umuman mana bu razmetkalarni ularni butunisi ishlarga kerak. Elmira Valiyeva kirdi bunda. Elmira, salom.
Эгер де сөйлесин келсе, біз табышны беребіз. Эльмира біздің телеграмны тәржімә етушілердің бірсі. Belki ilgisi biraz uzun turuna söyleyip gidersin. Yani niшлеп син татар тілі активисті болуға тіледің? Мен өзімні әлі енді активист деп естімеймін енді. Мұнда кішілер мені солай деп айтты. Легенда татарского телеграмма деп айтты. Сен де айтқан едің, менің бұнда тағанашадыр. Интернетінің кімді папа деп айтты ма сен? Кім айтқан? Ярай. Мен өзім алдына бір қашында қоймаған едім, недер активист болуға деп. Мен ол қызық. Лекен міне қашан башланды десек енді. Қашан бұлдары біздің Таткультфест қайсы елда 18-ші жылда башланды болғай. Қазір ол ел енді әлі қашан болған шекілді. Бір елілік болған шекілді ойданылы. 18-19-ші жылда мен барған Таткультфестқа. Һәм минем исем кеткен еді. Татар мәдәниятының нендей шундай тітілмәген, шундай иттеріп өзін көрсәтә алуы бик таң қалдырған еді мені. Мен бик шундай илһамланып келген едім андый жерден. Баштан мен араның теге рекламасын көрдім. Қашан әлі болды, міне кім әлі? Саид Алюрның миллион деген тіріге шықты. Мен шуны Таткультфестінің рекламасынан көріп кішіттім. Һәм менің есім кетті. Айттым мен өзіме, міне мұнда бара керек. Мен ол вақытта рус тіліне тәржімелермен шұғылданған едім. Анда тілі мәқалаларны солай тәржіме етедірім спорт бойынша һәм ойын үшін компьютер санақ ойындары үшін тәржімелер жасайды. Һәм шунда менің нешіктер башыма тамды, міне мен бит солай татар тіліне тәржіме ете алар едім. Һәм шундан соң мен енді ішлей башладым Википедияда. Бұл болды 21-ші ме 22-ші жылы болды енді. Чөнки менің неше деп айтайын, өзімнің тирәләргә әйберләр турында күбрәк беләсе килә башлады һәм аны язган иде инде дигән неше деп әйтәм, инде издание, белмим татарчасы ничек була, аның турында ул язган иде, менә мондый кызыклы татар әйберләре бар дип. Һәм шунда булган шул Википедияда. Мин уйладым, калалы Википедияда бармыни. Һәм шуңа карадым да, кирдем да карадым да һәм уйладым, мин дә монда нәрсәдер эшли алам дип. Мен ул кызык күренде, чөнки ничектер татар теле тансык булды менә шул фестивальгә барганнан соң Таткультфестка. Һәм шунда Википедияда катнаша башладым. Һәм аннан соң мин менә шул Википедия өчен Telegram бот ясамакчы булдым. Мин уйлаган идем инде бәлки татар телендә бардыр. Бер инде Telegram бот таба алмадым. Шуңа күрә ничектер тәрҗемә итмәкче идем шул Telegram ботны. Аны карыйм, аны буларына Telegram ботның үзен генә тимәләрен инде. Теге запустить дигәннәр, аларны аерымына тәрҗемә итеп булмый. Аның өчен Telegramның үзен тәрҗемә итәргә кирәк. Һәм шуннан башланды да инде минем шул Telegram белән эшләвем. Бу иде 23-нче елның ноябре. Мин аны уйламаган идем, анда кешеләр килер дип, кемдер языр дип аның турында. Һәм ниндидер стримнар анда, эфирлар, аны бөтенләй уйлаган булмады ул мәлне. Һәм шулай башладым инде. Аннан инде сез беләсез, мин бер 10-15% эшләгәчтен мин Милләт татарның каналында язган идем, чатында инде. Алар сорап бергәннәре, ниндидер
неужели никто не занимается татарским шундайрак ибір яки мыйшып татарский проекты шундайрак ибір жазганнар идилар. Һәм мин шунда яздым, менә мин татар телен тәрҗемә итәм үзем, бер үзем дип. Һәм алар инде меня яздылар, хәбәр бирделәр, менә сөйләгез үзегез турында. Һәм шуннан соң инде китте. Шундый азмы күпле билгелек. Мин хәзер инде безнең шул Телеграмны тәрҗемә итү чатында бер 40лап кеше бар. Һәм без алар белән яңа сүзләр киткәндә, алар белән еш кына әңгәмә карабыз, бәхәсләшәбез. Аларга күп кенә чиракта ошамый минем тәкъдимнәрем. Һәм мин аларның шундый тәнкыйтьләрен бик хуплыйм. Миңа ул бик кирәк. Чөнки мин аны Телеграмны әйе үзем өчен дә ясыйм, ләкин мин бит бер үзем белән татарча сөйләшмим. Мин аны кешеләр белән сөйләшәм. Шуңа күрә мине башка кешеләр аңлар өчен ул сүз аларга да аңлашырга тиеш. Шуңа күрә тәнкыйть бик мөһим һәм бик файдалы. Шуңа күрә бөтен катнашучыларга минем зур рәхмәт белдерәсем килә. Бөтен шул тавыш биргәннәргә, гомумән кем яза, кем репостлар ясый, аларга бөтенесенә рәхмәт. Һәм инде бу ничек дип әйтим инде, бу шулай менә кешеләрнең күпләп катнашуы, хәзер ул минем эшне шул менә Телеграмны тәрҗемә итү буенча ул ясада аны теге ничек дип әйтим инде. Хәзер шул сүзләр мин шул Телеграмны тәрҗемә итеп инде шул сүзләр аркылы мин шул Телеграм тәрҗемәсе аркылы мин шул сүзләрне кемдәргә кертә алам дип уйлыйм инде мин үземне. Шулай. Һәм җаваплылык инде бу үзенә күрә. Һәм менә шул җаваплылыкны сизеп, шулай эшләп барам инде мин. Рәхмәт битараф булмаган өчен. Сезгә дә рәхмәт. Минем Телеграмнан соң икенче берәр санак уйнын тәрҗемә итәргә, бу әлегә менә шул Valheim дигән уен. Үзенә күрә вируслы әйбер дип булыр дип ышанам инде мин. Һәм кем әле бар YouTube'та канал, анда татарча уйныйбызмы дип атала. Анда малайлар теге уйнап инде стримнар алып баралар. Һәм алар монда Valheimны уйныйлар. Кызык булыр иде әгәр дә Valheim тәрҗемә ителгән булса. Һәм алар аны татар телендә алып барса, кызык булыр иде. Һәм гомумән менә бу Valheim бит инде ул шундый теге ярым фэнтези, ярым шундый тарихи викинглар темасына инде шундый уен. Анда күп кенә шундый менә төзүдән теге агач йортларны төзиләр бит. Шуларның төрле элементлары, өлешләре турында күп кенә терминнар бар. Һәм менә аларны тәрҗемә итер өчен кешеләрне, теге тарихчыларны, бәлки шундый белгечләрне җәлеп итәргә булыр иде. Бу үзенә күрә кызык булыр иде. Үзенә күрә шундый инфоповод, яңалык булыр иде, хайп булыр иде, ниндидер. Һәм ул яшәргә дә кызык булыр иде. Син Ренат Windows'ны татар телендә кулланасыңмы? Син Windows белән эшлисеңме? Минем Linux һәм ул инглизчә. Бу инде синең эш буенча шулай, әйме? Җиңелрәк. Уңайлырак, Linux-ны татарчасы бармы ул? Бар бугай, бар. Анда китәргә кирәк. Менә бу әвсем татарга. Ул анда куйганда Linux-ны анда саларга була бай. Конкрет аерым сылтама юк, анда килүләрдә саларга була аны. Урнаштырганда, әйме? Әйе.
Мен өстәлдем тәрҗемә иткәндә кайбер чакта бик файдалы була карарга ничек менә бу сүз я җөмлә тәрҗемә ителгән башка төрки телләрдә. Нигә төрки? Чөнки татар теле ул төрки телләре гаиләсенә керә, әлбәттә, һәм теге ул ничектер табигыйрак яңгырырга. Мәсәлән, казак телен карарга була, төрек телен карарга була. Төрек ул ераграк тора, аны кайбышта аларга авыррак, әмма ниндидер анда теге референс шикелле аны кулланырга була. Ничек башка төрки телләрдә ул тәрҗемә ителгән. Әйе, мин аны турында уйлаган идем. Ләкин алай гел шулай күчеп карап торсаң, ул азакка сузыла, аның тәрҗемәсе. Ләкин ничектер үземә шундый консенсус таптым инде мин менә бу сүзлектә. Анда төрки телдә дә була анда кайвакыт тәрҗемәләр, мәсәлән, астарак карасаң, анда юк. Ләкин була ул менә монда языла төрки телдә ничек чыга. Һәм шулай ук бит инде мин тапмасам, сездә бит аны яза аласыз чатта, менә мондый телдә, менә шулай дип. Шулай дип ышанам инде мин. Кешеләр яза ала дип. Бу күбрәк очракларда кайда без белмибез, нинди сүзне бәлки хәзерге вакытта бу сүз татар телендә юк. Менә шул чактарда карарга файдалы була. Әлбәттә, сез туры әйбәт тәрҗемә булса инде, сез аны язып кына куясыз, берсе карамайсыз. Әйе. Сүзе булмаса, менә шул чакларда файдалы була карарга ничек башка төркиләрдә ул кулланыла. Шул ук Telegram платформасында карарга була бит, шуны әйтәсез. Теге бер кайдан да интернетка эзләргә кирәкми. Мәсәлән, син берсен, әйдә, берсен ачыклар, перезапустить, мәсәлән. Шуңа Башка телдәме? Ия, аны да күрсәтелми нигәдер. Өскәрәк күтәрелә җиһар өчен битне. Иң өскә. Юк, күрсәтелми икән. Ничек тә карарга була иде, ничек башка телләрдә ничек аны тәрҗемә ителгән. Менә монда чыга инде шул меню. Әйе, шуны чыгара тиеш. Әйтә карыйбыз алайса башка телдә икән. Так. Казак теле. Әйе. Әлбәттә инде референс өчен генә менә турыдан-туры шулай итеп кулланырга без мәҗбүри түгел. Кайбер чакта булыша ала. Ниндидер вдохновение, илһам бирә ала. Так, карыйбыз казак теленә. Шулай. Кайта йөктәү. Әйе, аңлашылды фикерең. Ул һәр вакытта да булмый, ләкин була шулай эшләргә. Аларның казакларның бит аерым теге глоссарий сүзлек тә бар бит аларның. Булган ди шикелле. Менә шулай карарга була. Менә шулай телләр арасында бер аркылы күчеп. Карарга була. Бәйнә дигән бәйнә шулай дип чыга. Казакча видео. Шулай икән.
Birinci de эшләми. Синең берәр танышларың, туганнарың беләме татар телендә шулай нәрсәдә эшләгәнең? Ринат. Нигә белә буга инде? Бөтен. Бер көн әйтмәдем мин, эштән калган вакытта эшлим бит. Мен бөтенчә мин программист. Бетте шул гына. Бу бит шундый менә сериал атаны бер ролланып, әллә сериясен килмим әлегә. Бер нәрсә эшләмәгән килеш шулай. Я мин гомумән ябык кеше. Өстенә бик күп сөйләшмим шуңа күрә. Шуңа гына. Кызык икән. Телеграмда күрсәтмәдеңме? Аңламадым гафу. Телеграмда да күрсәтмәдеңме? Тәрҗемә иткәнме? Әйе, менә бу татар телендә татар телендәге Әни куйып караган иде бугай. Әни куйып караган иде бугай, кулана бугай. О, шәп икән. Минем үземдә фақат татар теле телеграмма тәрҗемәсе. Син бит Россиядә яшәмисең, әйме? Син менә кулланаларың латинчада. Нишләп син кулланасың кириллицаны? Латинча бит җитер моңайлырак шикелле, әллә юкмы? Мин хәзер инде күнекәммен кирилл имләсенә, әмма гомумән әйе, минем латин имләсен өйрәнәсе килә. Һәм син хәзер әйтеп җибәрдең дә, минем без бер уем конвертер ясарга татар теленә, кирилл имләсеннән латин имләсенә һәм кирегә. Чөнки хәзерге вакытта алар бар, әмма алар хаталар ясыйлар. Чөнки шунда бер нидер аерым шартлар бар, кайда ул дөрес эшләми. Ул иң күбесенә кайда хаталана ул алма сүзләрдә. Хәзерге вакытта татар телендә бик күп алма сүзләр. Мин гарәп алмалар инде алар безнең татарлашкан. Менә урыс алмалар алар хәзерге вакытта бик сәйрештеләр. Һәм аларны кирилл имләсеннән латин имләсенә күчергәндә аны үзенең бар кагыйдәләре. Шуңа күрә иң монда авыры сүзгә генә карап аңларга бу сүз алма сүзме урыс теленнән, ул теге тарихи сүз дип атыйк инде, ул теге төрки сүзләр һәм гарәп сүзләре татарлашкан. Шуларны тарихи дип атыйк. Шул нинди төркемгә бу сүз керә, шуңа карап аның кагыйдәсе үзенеке була. Шуның өчен безгә ясамага кирәк булырдыр. Ышаныч белән төгәл әйтергә, менә бу сүз алмамы яки тарихи сүзме? Бу исключение теге чыгарма сүзләр була инде, менә нинди кагыйдә өчен. Чыгарма дип әйтмәс идем. Гомумән ике төркем, икесе дә алар зур төркем хәзерге вакытта. Теге бу чыгарма түгел инде, бу гомумән ике зур төркем. Алар бит инде хәзер нормага керә башлады инде. Мин күптән түгел белдем, ялгыш кына, шаклы гына Төркиядә бугай бер авылда һаман да кирилл имләсен өйрәнмиләр, татар авыл. Алар һаман да латин имләсендә язалар бугай. Финляндиядә эшкән бар, татарлар бар, алар кирилл имләсен өйрәнмиләр. Һәм шулай итеп безнең әдәбият алар өчен ничектер ябыграк, алар белән куллана алмыйлар, укый алмыйлар. Алар инде авыррак аларга шул кирилл имләсен укырга. Күрә менә шул бу диварны
Кирилл имесе яза торалар һәм латин имесе яза тораларын әшектерәне бетерергә иде. Җиңел генә күчергә иде. Яки аны беренчик берләштерепме, бу инде бу безнең өчен авыррак булыр. Аларны берләштерү. Гарәп имләсе белән әйе. Син беләсеңме күпме аларның имләләрен белмим инде бер 10 бармы икән. 11нче имләсе рәм икән. Белмим. Минемчә мин латин имләсенә күчер идем. Миннән беркем сораса. Һәм менә ясалма фәһем ягына караганда монда бер авырлык бар. Хәзерге вакытта түрк телендә дәйтасарларны күп. Ул бит инде зур дәүләт, аны берничә дистәгән миллион кешеләр аны дәйтәләре күп җыйганнар. Һәм аларның латин имләсе, безнең кирилл имләсе. Һәм менә шул токеннар кайтканда ул теге сүзгә тиң түгел, ул сүздән кыскара булырга мөмкин. Мәсәлән, мин сүз утырма. Менә монда токен була ала утыр һәм ма ике токен. Менә шул ма аффикс дип атала инде ул. Татар телендә һәм төрки телендә бер үк мәгънәне бирәләр. Шуңа күрә без беләбез, ма сүз аффиксы булса, бу бик зур ышаныч белән бу теге бер мәгънәдә. Әмма татар телендә ул латин кирилл имләсе язылган, төрек телендә ул латин имләсе язылган. Шуңа күрә без аны куллана алмыйбыз. Шул төрек теленең дәйтасарлары безгә файда китерә алмыйлар. Чөнки без имләләребез аерыла. Имләләребез һәм сүзнең төзелеше, әйме? Сүзнең төзелеше мәсәлән бетермәдем. Ну, аффиксларга бәйле дисең бит син. Ну, кайбер аффикслар, кайбер гомумән тел кагыйдәләре безнең бар бит әле һаман да тоташа бер-берсенә. Һәм әнә шул үзенчәлекләре безгә булышалар иде. Зур татар, зур төрек теленең дәйтасарлары бер гафу мин началатам. Без модель алабыз, моделгә ашатабыз. Төрек телендә дәйтасарлары һәм аның нәшәдә татар теленең бәлкирәк булса да дәйтасарлары ашатабыз. Һәм менә шул төрек теленең көчлеге, зурлыгы дәйтасарларның татарда булышалар иде. Менә шул ниндидер кануннары якын булуы безгә булышалар иде. Бер үк имләдә язсак, әмма безнең имләбез хәзер аерыла һәм ул безгә булышмый. Чөнки менә мәсәлән урыс телендә бар зур дәйтасарлар. Әмма анда ма токены булса, ул рус телендә гомумән татар телендә биргән мәгънәне бирми. Белмим, ни урыс телендә ма аффиксы белән аны аффиксы күп инде менә бер токенны уйлап чыгара алмыйм. Әмма менә мәгънәләре урыс телендә һәм татар телендә аерылгач, бөтенләй кеше булгач, ул безгә булышмый. Шул токеннарның тиң булуы. Белмим, аңлата алмадыммы, юкмы инде, гафу. Әйе, аңлаталдың. Димәк, инглизчәдән телләрнең төрле теге составы дип әйтим инде. Теге эшкә шундый оештыруы аерылып тора. Шунысы иң беренче шундый авырлык. Икенчесе инде татар теле үзе бит теге шул дәйтасары кичкенә. Шунысы да тәэсир итә инде. Һәм имлә аерым булуы. Чөнки бер үк аффикс без аны татар телендә кирилл имләсенә язабыз. Менә шул утырма сүзендә ма токены аффиксы булыр иде кирилл имләсендә һәм ул ясалма фәһим бөтенләй нәрсәдер аерым. Төрки телендәге ма токены аффиксына ул ошамаган, ул аны аңламас. Чөнки теге кодировка инде билгесе аерым була. Ул аны бит инде бар ясалма фәһим ул аны нигездә соннар белән эшли. Бөтен соннар башка берсе дә юк. Соннар гына.
Ярый, Label Studio турында сөйләдек. Тагын берәр нинди коралыгыз бармы тагын? Менә шул хәзер безнең максатыбыз моны группа җыярга. Без эшләмибез шул гына. Мин бер мәлне эшләп караган идем, мин сезгә теге сүзлекләр ефләгән идем, ләкин мин башым җитмәде аны кабызырга. Анда сүзлекләр белән ниндидер аерым авырлык сезнең, әйме? Сүзлекләр гадәттә аларны теге форматирование инде параграф төзелеше катаулы була. Менә монда син күрсәтәсең хәзер алар бер колонка, әйме? Анда Әйе, бер багана, әйе. һәммәне аерырга була. Ну, ясалма фәһемгә ул җиңелрәк. Мәсәлән, ясалма фәһемсез аны аерырга бик авыр. Ничек анда классик рәвештә дип әйтик инде. Компьютер вижн мәсәлән. Шул ясалма фәһем хәзергә бик булыша менә шул лейаутларны, шул параграфларны, бит өлешләрен тонларга. Синең үзеңнең мин тәрҗемә итәр өчен берәр нинди тәкъдимең, идеяң, теләгең бармы? Минемчә инде хәзер шул тәрҗемә иткәндә инде күбрәк тәҗрибәле кеше юктыр. Шуңа күрә нинди сиңа тәкъдим бирим инде, белмим. Юк, син бәлки китәсең, менә мин шул теге уенны тәрҗемә иткәнче берәр нинди, мәсәлән, офис наманда тәрҗемә итәр идем. Шулайрак, бәлки кызыграк булыр исең. Кирәк булыр. Үзем менә күп шота хәбәрләр күрәм, мәсәлән, менә бер ниндидер төркем мәсәлән тәрҗемә итә. Мин беләм кемдер кинолар тәрҗемә итә, осызлар тәрҗемә итә, анималар тәрҗемә итәләр һәм һәрбер төркем тулук авырлыкларны күрә. Мәсәлән, берәр төркем тотальный сүз юк. Төркем берәр тәрҗемәче уйлый, менә мин шулай итеп тәрҗемә итермен. Һәм аның эше калган тәрҗемәчеләргә бик күренми. Мин тагын инде бер ниятем бар, менә шундый берәр тәрҗемә итү платформасын корырга белмим инде ничек кайчан кулар җитер. Менә шул платформада мәсәлән кеше башта карый ала, сүзе бармы юкмы тәрҗемәсе. Булмаса ул тәкъдим итә. Бу теге Википедия шикелле инде. Әмма бу ачык сүзлек. Һәм теләсә кем, татар телен белә торган кеше инде дәрәҗәдә кирип анда һәм яңа тәкъдим телгә кертә ала. Һәм Сүзлекләр бар бит. Бар бит анда сүзлекләр. нинди сүзлек? Викидатамы? Юк, ансы бар, әйе. Менә шул именно сүзлек менә дикшнеримы бар иде андый сүзлекләр. Мин җибәргән идем чатка. Аңладым мин сине. Ниндидер зур универсаль сүзлек кирәк һәм аның турында сөйләргә кирәк кешеләргә. Ничектер бөтен безгә килешергә кирәк. Менә бу сүзлектән сүзләрне алабыз, бу сүзлек белән эшлибез дип. Әйе, аңладым мин. Һәм мәсәлән, анда галимнәр катнаша башласа, чөнки хәзерге вакытта бар татарлар минемчә бар галимнәргә ышаналар. Менә мин анда Вәли исемсез тәкъдим итсәм, сәйдер миңа әйттеләр, син кем? Синең ни хакың бар сүз тәкъдим итәргә? Әмма теге галимнәр чыкса, менә булай дөрес. Бу инде икенче эш булыр иде. Бәлки менә мин сезгә теге ифләгән сүзлекләрне китерергә иде бәлки. Шунысы кирәктер. Әйе, ул сүзлекне эшкә төшербез әле албәттә. Хәзерге вакытта без җиңел эшкә төшерә торган китапларны, документларны карыйбыз. Аларны бетергәч инде катлаграгын башларбыз.
Ярый біз CD сейбелеріне сөйлеп бітірдік кебек. Hem күрсәтә сейбелерін де күрсәттік. Мен сіздің турында сөйледім, нәреті турында, Label Studio турында. Hem кітем мене сенің ме жасағанын мене бұл Label Studio үшін бір әсбапны қолланманы енді. Ничек аны мене эшләргә. Hem менә бу видеоны, менә бу эфирны, аннары без бүлеп, аннан нәрсә без шулай кулланма Telegram өчен. Бәлки менә бу синең белән менә бу әңгәмәбез булышыр, сиңа аннары ясарга менә шул кулланманы. Ярар, рәхмәт. Бөтен кунакларга, бөтен тыңлаучыларга зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сорауларны күп кеше бирә алмады, теләмәдеме, белмим инде, ялдыгызмы. Ләкин барыбер рәхмәт тыңлаганыгызга, булышуыгызга рәхмәт. Бу минем бер генә эфир түгел дип өметләнәмен, тагын булыр киләчәктә. Бәлки анда кызыграк булыр. Тырышыбыз инде шулай эшләргә. Күбрәк кешеләр чакырып манда. Бу безнең теге первый блинком дип әйтим мин. Күрешербез дип уйлыйм инде. Ярый. Рәхмәт. Ярый, алайса безнең эфир тәмам. Бөтенегезгә дә рәхмәт. Сау булыгыз.